Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Коръәндә без кешене дип әйтә, лaqad халaqнал инсана фи кабад. Без кешене авырлыкта яраттык ди. Ягъни кешенең тормышы авырлыкта уза. Анасы карныннан чыкканнан алып, аның вафат булганчыга хәтлек, аның тормышы авырлыклар белән суарылган. Һәм Аллаһы Тәгалә безнең табигатыбызны, безнең инде үзебезнең шушы җисемебезне, чын барлыгыбызны Аллаһы Тәгалә әле нәфсе белән барлыкка китерде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кешенең тормышы шул нәфсесе белән көрәшеп уза, дәвам итә. Һәм кем менә шул нәфсесен җиңә алса, һәм нәфсесенә бирешә алмаса, шайтан вәсвәсәсе артыннан иярмәсә, ахыр чиктә ул кеше бәхетле булачак. Һәм Аллаһ рәхмәтенә ирешәчәк. Һәм бер вакытны, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына сахабалар киләләр һәм әйтәләр: "Эй Аллаһ илчесе, кайсы бер вакытта башыбызга шундый әшәке, куркыныч уйлар килә ки, без хәтта ул уйларны уйлау түгел әйтергә дә куркабыз" ди. То есть, даже теге әйтсәк, күфрлек булмас микән, бу гөнаһы сүзләре булмас микән дип, шушындый уйлый башлыйбыз дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез булардан сорый: "Ул чынлап та шулай сезнең башыгызда киләме?" ди. Ягъни, начар уй килгәннән соң, үзегезнең куркып, дирелдәгәнегез, селкелгәнегез ул чынлап та шулаймы дип әйтә. Һәм алар әйттеләр: "Әйе" ди, Аллаһ илчесе, менә шулай ди. Һәм шунда Пәйгамбәрбез әйтә: "Менә шул була инде сезнең иманыгыз" дип әйтә. Ягъни, кешелек тормышы һәм аның нәфсесе аны гөнаһларга чакыра, төрле уйлар бирә. Һәм шул уйлар вакытында кешенең сискәнеп, Аллаһны искә төшерүе һәм ул уйларның куркыныч икәнлеген аңлавы, менә шул була инде иман төшенчәсе. Кешенең үз-үзен туктатып, үз-үзен аңына китереп, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз риза булган хәлләргә омтылуы, менә шул була, мөхтәрәм җәмәгать, иман. Һәм бер вакытны бер сахаба Әбу Бәкр белән очрашкач, Әбу Бәкр сорый, бу сахабаның исеме Ханзалә була инде. Ханзалә ничек хәлләр ди? Һәм шунда Ханзалә әйтә: "Мин ди, Ханзалә мунафиклык кылды" дип әйтә. Ханзалә совершил лицемерие. Һәм Әбу Бәкр шаккатып: "Нәрсә булды? Субханаллаһ, нигә алай итәсең?" дигәч, Ханзалә әйтә: "Без ди Аллаһ илчесе янында булганда, Аллаһ илчесе безгә җәһәннәм турында, җәннәт турында сөйли ди, һәм без аны хәтта күз алдыбызга китерәбез ди. Һәм ул безгә шул хәтле вәгазьләр сөйли ки, без ди иманыбыз ныгый. Ә инде кире хатыннарыбыз янына, балаларыбыз янына һәм өйдәге теге өй эшләренә керешсәк" дип әйтә, "бу әйберләрнең күбесен онытабыз" ди. Һәм шунда Әбу Бәкр әйтә: "Аллаһ белән ант итәм, миндә дә мондый әйбер бар" ди. "Мин дә шулай онытам" дип әйтә. Һәм булар икесе, Әбу Бәкр белән Ханзалә, китәләр Пәйгамбәрбез янына. Һәм Пәйгамбәрбез янына кергәч, Ханзалә әйтә: "Аллаһ илчесе" ди. "Ханзалә мунафиклык кылды" ди. "Ханзалә мунафик булды" ди. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сорый: "Ничек булды соң ул алай?" дигәч, "Менә ди, без синең янында булганда вәгазьләр тыңлыйбыз. Иманыбыз ныгый. Җәннәт турында, җәһәннәм турында үз күзләребез белән күргән кебек синнән ишетәбез" ди. "Әмма ләкин әгәр дә без синнән китсәк, гаиләләребезгә кайтсак, хатыннарыбыз, балаларыбыз, йорт мәшәкатьләре безне күбесе менә шушы әйберне оныттыра" дип әйтәләр. Менә шушы әйберләрне оныттыра. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ белән ант итәмен" дип әйтә. "Әгәр дә сез минем янымда булган халәттә, һәр вакыт шундый хәлдә булсагыз" ди, һәр вакыт шушындый күтәренке рәвештә, иманыгыз нык булган хәлдә, тәкъвалыгыз арткан булган хәлдә, һәр вакыт булсагыз, фәрештәләр сезне кулларыгыздан, караватларыгызда ятканда да, юлларда йөргәндә дә, һәр вакыт фәрештәләр сезне кулларыгыздан тотырлар иде, һәм сез шундый гүзәл, изге халәттә булыр идегез" дип әйтә. "Әмма ләкин Ханзалә һәр нәрсәнең үз вакыты" дип әйтә.
Һәм менә бу хадисне галимнәребез нәрсә дигән сүзләр бу? Һәрберсенең үз вакыты, всему свое время, час к часу, сәгатьтән алып сәгатькә кадәр дип әйтә пәйгамбәрбез. Аның мәгънәсе нәрсәдә? Беренчедән, галимнәребез әйтә, кеше ди, ул ди изгелек кылу белән бер рәттән, гыйбадәт кылу белән бер рәттән өстендәге булган вазифаларны онытырга тиеш түгел ди. Ул ди хатынының хакларында үтәргә тиеш ди, ул балаларының хакларында үтәргә тиеш ди, ул үзенең дөньясында алып барырга тиеш ди. Ягъни үз көнен Аллаһ халал кылган рәвештә башкарырга тиеш дип әйтә. Ләкин нәрсә дип әйтә? Менә шушы әйберләр аларның үз вакытлары ди. Һәм шулай галимнәребез әйтә, менә кешенең тормышы шулай дип әйтә. Кешенең тормышы бер тигез түгел ди. Ул ди я күтәрелә, я төшә, я күтәрелә, я төшә дип әйтә. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйтәләр, кешенең тәкъвалыгы ул я нык була, я ул зәгыйфләнә. Я ул күтәренке рәвештә була, һәр вакыт күтәрелә, иманы арта, я ул нәрсә? Ул төшенкелеккә төшә дип әйтә. Кими дип әйтә, тәкъвалыгы бетә ди. Һәм менә шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу безнең чынбарлыгыбыз, это наше естество. Мы не находимся с вами в статичном состоянии. Мы в динамике. Либо подъем, либо спуск. Подъем, спуск. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кешелек Аллаһ мәхлуклары менә шул рәвешле яшиләр. Ләкин Аллаһы Тәгалә безне бу дөньяга барлыкка китергәндә, ул бер ярдәмсез безне калдырмады. Ничек яшисез теләгез, шунда итегез дип. Алай түгел. Үз нәфсегез белән көрәшегез, җиңалсагыз яхшы, җиңалмасагыз, ни дип Аллаһ Раббыбыз безне буш калдырмады. Аллаһы Тәгалә безгә менә шушы халәтебезне яхшыртыр өчен һәм үзебезнең тәкъвалыгыбызны арттырыр өчен Аллаһ безгә кораллар бирде. Аллаһ даровал нам инструмент, как бороться со своим нәфсем, как бороться со своим поникшим состоянием, со своей слабой богобоязненностью. Аллаһ Тәгалә безгә бик көчле корал бирде. Ул нәрсә мөхтәрәм җәмәгать? Ул безнең намазыбыз. Ул безнең башкара торган фарыз намазларыбыз, ул безнең сөннәт намазларыбыз, нәфил намазлары, ваҗибләр һәм башкасы, менә шул намаз мөхтәрәм җәмәгать. Һәм әгәр дә намазга карасак, Аллаһ илчесе намазны безгә фарыз икәнлеген кашан безгә хәбәр итте? Аллаһ илчесе Миғраж кичәсендә күкләргә күтәрелгәннән соң, Аллаһ Раббыбыз белән әңгәмә корганнан соң гына һәммә кешегә намаз фарыз булды дип игълан итте. Калган ислам диненең нигезләре, ислам баганалары, закат булсынмы, ураза булсынмы, хаҗлар булсынмы, алар һәммәсе җирдә фарыз булдылар. Һәм шулай итеп Аллаһы Тәгалә бөтен гыйбадәт арасында намазны сайлап алды. Һәм намазга махсус игътибар бирде. Һәм намазны фарыз иткәндә дә анда бик гаҗәеп бер кисса була. Һәм бер вакытны пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә, Миғраж кичәсенең хәлләре турында сөйли, һәм миңа ди Аллаһ Тәгалә 50 намазны фарыз итте дип әйтә. Һәм шуннан соң мин ди төшкәч ди, күкләрдән төшкәндә Муса белән очраштым ди. Һәм Муса миннән әйтә, Раббың белән сөйләштеңме? Раббың нәрсә диде ди? Һәм пәйгамбәрбез әйтә, 50 намазны фарыз кылды ди. Һәм Муса әйтә, Раббың белән сөйләш. Раббыңа әйт, синең өммәтең моны күтәрә алмас дип әйтә. Это будет им не по силам, они не смогут 50 намазов совершать. Һәм шунда нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәрбез яңадан Аллаһ Раббыбыздан сорадым дип әйтә. Я Аллаһ Раббым, өммәтем моны күтәрә алмас. Һәм Аллаһ төшерде ди. Киметте санын дип әйтә. Һәм яңадан Мусага килгәч ди, Муса ди, өммәтең күтәрә алмас дип, яңадан Аллаһ Тәгаләгә бар сора дип әйтте ди. Шулай итеп, сорагач, берничә тапкыр сорагач, Аллаһ Раббыбыз 5 намаз вакытына төшерде. Һәм шунда 5 вакыт намазы булгач та, кире Мусага килгәч, Муса әйтә, 3кә калдырсын ди, өммәтең күтәрә алмас дип әйтә. Һәм пәйгамбәрбез яңадан Аллаһ Тәгаләдән сорагач, Аллаһы Тәгалә әйтә, юк ди. 5 вакыт намаз ди. Әмма ләкин кем бу 5 вакытны башкарса ди, аңа 50 намазның әҗере язылыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең намазыбызны башкаруыбыз ул гадәти генә бер гыйбадәт түгел, ул җәмәгать улуг гыйбадәт. Һәм аның асылда 50 намазы иде, ләкин Аллаһ рәхмәте белән 5 намазга калды, ләкин әҗер савабы
калды. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, менә намаз нәрсә дигән сүз ул дип сорасагыз, гарәп телендә намаз ас-салату дигән сүзне аңлата. Һәм аны галимнәребез нинди сүздән барлыкка килгән дигәч, ас-сила, связь. Кем белән синең связь? Раббың белән связь. Раббың белән элемтә, Раббың белән сөйләшүең, Раббыңнан соравың. Һәм җәмәгать, әгәр дә намазда башкарыла торган зикрләрне искә алсак, алар бит һәммәсе Аллаһ Тәгаләдән сорау, Аллаһ Тәгаләне мактау, Аллаһ Раббыбызга таяну. Алар һәммәсе шулай. Шул ук рукухта булсымы Субхана Раббиял Азим, Субхана Раббиял А'ла, ат-тахиятлары булсымы, шул ук сана дугалары булсымы, Аллаһны мактау дугалары булсымы, алар һәммәсе дә Аллаһ Раббыбызны мактау, бөекләү, аннан сорау. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шушы намаз безне Аллаһ Тәгалә белән бергә бәйли. Һәм Аллаһ Тәгаләгә якынайта. Һәм Аллаһ Тәгалә Таха сурәсенең 132-нче аятында әйтә: "Ваъмур әһләкә бис-салати вастабир алейха, ла нас'алука ризкан, нахну нарзукук, вал аакибату лит-тaqва." Әһлеңне ди, гаиләңне, якыннарыңны намаз укырга әмер ит дип әйтә. Вастабир алейха, һәм сабыр бул дип әйтә. Җиңел булмас. Бәлки кайсыдыр җирдә сабыр итәргә, түзеп торырга вакыт кирәгер. Бәлки кайсы бер җирдә хикмәт кирәгер. Бәлки кайсы бер җирдә әзрәк катырак укый инде дигән сүзләр әйтергә кирәк булыр. Вәләкин сабыр ит дип әйтә. Тиз генә кайттың да тәк җәмәгать 5 вакыт намаз бүген үк минем белән артымнан ияреп укыйсыз дип әйтсәгез җәмәгать, анда намаз укый башларлар, өйрәнерләр, үз ихтыярлары белән башкарырлар дигән теге процент бик әз булыр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә сабырлы бул дип әйтә. Каты бәрелмә, сабыр ит, ләкин намазга чакыр ди, һәм без синнән ризык таләп итмибез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни кешедә намаз укучыдан ризык таләп итмибез. Без сиңа ризык бирүче дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм ахыр чиктә тәкъвалык кешене коткарыр дилә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, намаз иң әһәмиятле гыйбадәт. Намаз иң кирәкле гыйбадәт һәм иң зур әҗергә китерә торган гамәл. Һәм кыямәт көнендә иң беренче иттереп кеше нәкъ менә шул намазы турында сорар ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә, һәм әгәр дә намазлары тәртиптә булган булса, калган эшләре дә тәртиптә булыр ди. Ләкин әгәр дә намазлары бузык булса дип әйтә, калган эшләре дә бузылыр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә яңалыкларны ишетеп торабыз, төрле ниләр күреп торабыз, әйме дөньялар әйләнә, үзгәрә, бетә, һәм башкасы, әйме. Ләкин җәмәгать, безнең фарызларыбыз алар үзгәрми бер кашанда. Безнең менә шушы Аллаһ Тәгалә инде диннең нигезе, баганасы дип әйткән әйберләр алар кыямәткә дәвам итәчәк. Һәм шуңа күрә дөньяның алпан тилгән килүе синең шушы намазыңны какшатырга тиеш түгел. Чөнки пәйгамбәребез заманасында да төрле хәлләр булды, авыр вакытлар булды, җиңел хәлләр булды, намазны калдырмадылар. Хәтта Коръәндә аятлар бар, сугыш кырында дошманыгыз белән очрашсагыз, ничек иттереп намазны укыгыз, тәртибе билгеләнгән. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, рәхәтлектә дә, авырлыкта да, курлыкта да, яңгырда да намаз башкарылырга тиешле. Һәм сахабалар әйтәләр, Али ибн Абу Талиб ул былай ди: пәйгамбәребезнең вафаты алдыннан ди, иң соңгы сүзләре ас-салату, ас-салату дигән сүзләр булды ди. Ягъни намаз, намаз дигән сүзләр булды ди. Бу җәмәгать аның өммәтенә соңгы васияте. Ягъни үлеп барганда да, инде шушындый авыр мизгелдә дә ул нәрсә? Намаз, намазыгызны карагыз дигән сүзләр белән тәмамлады бу дөньядагы тормышын. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә менә шул зур коралны бирде. Ул коралны куллансаң, синең тормыштагы менә шушы динамический изменениялар сиңа тәэсир итмәячәк. Ул сине саклаячак. Ул сине һәр вакыт югарыга, тәкъвалыкка үзе белән алып барачак. Алай гына түгел, Аллаһ Тәгалә хәтта Коръәндә нәрсә ди? Инна-ас-салата танха анил фахшаи вал мункар. Дөрестлектә намаз кешене бузыклыктан һәм гөнаһлы гамәлләрдән саклар дип әйтә. Һәм шуңа намаз ул кешенең
иманын саклый. Намаз кешенең вижданын, чиста исемен саклый. Һәм аның намусын да саклый. Шулай ук менә намаз дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, нәкъ менә намазда кешенең кем икәнлеге күренә. Нәкъ менә намазда иманы нинди хәлдә икәнлеге күренә. Хәтта иман белән мунафикның айырмасы, иман белән мунафиклыкның айырмасы ул нәкъ менә намаз. Аллаһу Тәгалә Куръанда әйтә: "Иннал мунафиқина юхади'уна Аллаһу ва хува хади'ухум." Дөрестлектә мунафиклар Аллаһны алдатырга телиләр дип әйтә. Ләкин Аллаһ Тәгалә аларны алдатмас ди. "Ва идә каму иля салати каму кусала." Намазга торсалар, ялкауланып торырлар дип әйтә. Менә җәмәгать, бу бит инде сүзләр, ул безне тетрәндерер өчен, бездә әзрәк уйландырыр өчен, шулай бит. Үзебез фикерләсеннәр өчен безгә мондый аятлар әйтелә. Һәм үзебездән сорыйк әле, мин намазга ничек торам микән? Көчкә, вакыты чыгып барганда, авыр хәлдә, теләр-теләмәс, или опять намаз булды инде, опять фәлән инде, төгән инде дигән уй фикерләр беләнме? Юк, җәмәгать, алай булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мунафиклар шулай басырлар ди. Безнең мунафик булырга тиеш түгелбез. Һәм гомумән мунафикларга охшарга да тиеш түгелбез. Һәм нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Намазга торганда ялкау торырлар ди, юраунан нас, һәм кешеләргә рия кылырлар ди. Показуха ясарлар ди. Янында кеше булганда матур укый. Янында кеше булганда сикереп тора, тырышып укый, бөтен җиренә җиткереп, әкрен генә инде йөз кыяфәте дә машалла шундый иманлы рәвештә үзен күрсәтә, әйме? Янында кеше булмаса юк. Янында кеше булмаса бетте. Намазы да юк, намазы да шалт-шулт тиз генә, әйме? Хәтта хадистә әйтелә ки, кешенең дип әйтә, җирне 4 тапкыр шукуы ди, менә әтәч, тавык шукыган шикелле ди. Ул мунафикның намазы дип әйтә пәйгамбәрбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы мунафиклыкка ошамаска тиешбез. Һәм кеше булганда да, һәм бигрәк тә кеше булмаганда да намазыбыз сыйфатлы булырга тиешле. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла язкуруналлаһа илля қалила." Һәм ул мунафиклар ди, Аллаһны бик әз генә искә төшерерләр дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез намаз турында сөйләгәч, намазның әһәмияте турында сөйләгәч, алар киңәшләрен бирәләр. Без мөселманнар, иман ияләре, ничек итеп намазыбызны сакларга тиешбез? Ничек итеп намазыбызны сыйфатлы, качественный уровеньга чыгарырга тиешбез икәнлеген безгә хәбәр итәләр. Һәм беренчедән әйтергә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, менә күп кешедән ишеткәнем бар, намазда вәсвәсә килә. Намазда төрле уйлар килә. Намазда хәтта бер кардәш әйтә, намаз укый башласам, онытылган әйбер искә төшә ди. Югалган әйбернең кайда икәнлеге искә төшә ди. Субханалла. Ягъни шайтан тик утырмый җәмәгать. Шайтан һәр вакыт кешене яздырырга, намаздан яздырырга, туктатырга, һич югы намазның әҗерен киметү өстендә ул бик каты тырышып эшли. Һәм бер вакытны пәйгамбәрбез вакытында бер сахабадан бер Бәну Исраил кавымыннан булган бер кеше килә дә сорый: "Сез ди намаз укыганда ди, зарланасыз ди. Сезнең вәсвәсә, уйлар килә һәм башкасы ди. Менә без гыйбадәт кылганда башыбызда чип-чиста" дип әйтә. Бер диде, уйда юк, бер нәрсә дә юк дип әйтә. Сезнеке вәсвәсә ди. Һәм шунда моңа сахаба җавап бирә ди: "Шайтан ди, ватылган өй ишендә, җимерек өй ишендә нәрсә эшләсен ди. Аңа эше булган инде аның, биткән, всё. Ул үз эшен эшләгән ди. Шуңа күрә төзек өйне җимерергә тели" дип әйтә шушы сахаба. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, без дә менә шушы намазыбызда әгәр дә вәсвәсә барлыкка килә икән, димәк көрәшергә кирәк. Сдаваться итәргә түгел. Не получается, ярар инде, ярар. Ничек бар шулай укыйм инде, алай түгел. Көрәшергә кирәк. Тик тормаска кирәк. Һәм шулай итеп мөхтәрәм җәмәгать, беренчесе ул синең намазга әзерләнүең. Намазга килгәндә тәһарәтне дөрес итеп алуың. Тулы итеп ашыкмыйча. Намазга килгәндә мәчеткә барасың икән, тырышырга кирәк, азанга килергә, әйме, ашык-пышык түгел, әйме, кайсы бер вакытта теге, соңга калынайын, төрле кешеләрнең шулай була. Шулай бит, соңга калабыз да, мәчеттә камат әйтәләр. Ул мәсәлән, бер кайда тигәндә ерактарак тротуарда, җигерә инде намазга, килә инде. Вах килә, тирләп биткән, баткан әйме килеп баса. Хәтта намаз укыганда мәчеттә, намаз укучылар һәммәсе дә бу соңга калган кешенең
тын тавышын ишетәләр. Они чувствуют его даже вот это вот частое дыхание. Пришел, опоздал. Һәм шуңа җәмәгать, менә андый әйбер булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки монда килеп баскач намазда, аның примерно бер 5-10 минуты нәрсәгә үтә? Тынычланырга. Какой анда намаз турында уйлау? Какой анда теге Коръән аятлары турында уй фикерләү? Шуңа күрә әзерләнергә кирәк. Кайсы бер кешеләр сөйләшкәндә былай дип әйтәләр: "Тиз генә намаз укып алабызмы? Намаз укып атабызмы?" Менә җәмәгать, аның эшенә карасаң, әйме, эшеңне тиз генә эшләп ат әле дип әйтсәләр, нәрсә була? Эше сыйфатсыз була. Шулай бит. Тиз генә теге ремонт ясап ат әле, тиз генә машинаң белән Мәскәүгә барып кайт әле. Тиз генә буламы алай? Без эш эшләгәндә, яки нинди дә булса әйбер сатып алганда, тиз генә, андый сүзләр юк. Уйлыйбыз әйбәтләп, дөрес итеп башкарабызмы, сыйфатлымы, кимчелекләре булмасын, недостатоклар, браклар килеп чыкмасын, потому что это дополнительный расход, ул миңа кирәк түгел, бу әйбәтләп уйлый. Намазга килгәндә, так, минем 3 минут вакыт бар, әйдә тиз генә укып атабыз. Не пойдет алай җәмәгать. Алай ярамый. Һәм шуңа күрә намазга килгәндә, намаз укыганда тынычланып, әкрен генә намазны тиешенчә башкаруың шул кирәкле, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм уй фикерләреңне тынычландырып, үзеңне мәчеткә барганда да йөгереп түгел, әкрен генә барып. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Әгәр дә дип әйтә, камәтне ишетсәгез дип, "Вамшу ва антум алейкумус сакина." Ни барыгыз дип әйтә, әкрен барыгыз дип. Тынычлап барыгыз, йөгермәгез дип әйтә Пәйгамбәрбез. Хәтта намаз укып бетерсәләр дә, әгәр дә синең үзеңнең теге халатность булмаган булса, төрле чынлап та җитди сәбәпләр булган булса, хәтта җәмәгать намазына соңга калуың һәм мәчеткә кирип намаз укуың, иншаллах, Аллаһ рәхмәте белән сиңа җәмәгать әҗере булачак. Әгәр дә үзең халатность җибәрмәгән булсаң. Һәм шуңа камәтне ишеткәндә дә йөгерергә, шабырга кирәк түгел. Пәйгамбәрбез әкрен генә барыгыз дип әйтә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, намазда тынычлык. Намазда әкрен уку. Намазда ашыкмау. Менә әйткәнемчә, кайсы бер кешеләр әйме намаз укыганда испандыр шикелле укыйлар, әйме? Теге спортивный инструментлар бер якка бөгелә дә, җибәрсәң икенче якка сразу икенче якка сразу бөгелә. Һәм менә шулай итеп, аның басып торганда рукухтан кире басуы да, ул даже тынычланмый кире баскач, сами Аллаһу лиман хамидах дигәч, артка бара да и яңадан китте сәҗдәгә. Һәм менә шулай аның намазы как маятник шикелле әйләнү һәм селкенү. Алай булырга тиеш түгел. Тынычланырга кирәк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул хадисне күбегез ишеткәнегез бардыр. Бер сахабәгә 3 тапкыр кире намазны укырга кушты. Нәрсә өчен? Намаз укыганда ди, нинди генә эшне эшләсәң дә, бүтән әгъзаларың тынычлансыннар дип әйтә Пәйгамбәрбез. Басып торасың икән, тыныч итеп басып тор. Рукух кыласың икән, тыныч итеп рукугыңны кыл. Кире басканда да тынычлан. Һәрбер урының, һәрбер сөягең үз урынына утырсын диелә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, намазда тынычлык кирәк. Шулай ук намаз укыганда, намаз укыганда ахиретне искә алсаң, бу дөньяның вакытлы икәнлеген искә алсаң, һәм әле килер үлемнән соң мәңгелек тормыш, Аллаһ Тәгалә каршында хисап дигән әйберләрне уйласаң, ул вакытта һичшиксез намазың синең дөрес булыр. Намазың сыйфатлы булыр. Һәм хәтта кайсы бер хадисләрдә килә, намазыңны укыганда дип әйтә, намазың соңгы намаз кебек булсын дип әйтә. Һәм бүтән как будто аннан соң бүтән намаз укый алмассың, башкара алмассың. Һәм шуңа җәмәгать намазыбызны карарга тиешбез. Шулай ук намаз укыганда безне борчый торган, игътибарыбызны ала торган әйберләрдән сак булырга кирәк. Балаң белән килдең икән мәчеткә, мәсәлән, балаң тәртипле утырсын. Балаң тыныч утырсын, башкаларга зыян итмәсен. Башкаларның игътибарын алмасын. Һәм үзең дә беләсең икән, то что синең бала егаза урында утыра алмый, кортлык кебек гел монда сикерә, гел тегендә йөри, ул вакытта хатыныңа биреп тор, үзең намаз укы. Хатының намаз укыганда син карап тор балаңны, ләкин сезнең балагыз үзегезгә яки тирә яктагы кешеләргә намазда комачауламасын. Шул ук телефоннар булсымы, мәсәлән,
шалтыраталар, язалар. Анда хәзер хәтта теге звонокны беззвучныйга куйса да, аның теге вибрасы һаман селкетеп нитеп әйме, тигере яктагы бөтен кешегә сиздерә. Ага, моңа сообщение килгән. Ага, моңа уведомление килгән икәнлеген бөтен кеше белеп тора. Хәтта улай берсе булмаска тиеш. Ни өчен булмаска тиеш? Чөнки селкенгәндә, кесәңдә тора икән селкенә. Һәм намаз укыганда, син намаз укыр вакытта синең уй фикерең сразу телефонга юнәлә. Нәрсәдер килде. Кем микән бу? Нәрсә яздылар микән? Нинди уведомление микән? Монсы язарга тиеш, WhatsApp-тан җибәрергә тиеш иде, дигән уйлар автоматически килә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, полет режимына, яки бөтенләй теге вибрасы да эшләмәсен, ни дә эшләмәсен икәнлеген җәмәгать калдыру ул сезгә иншаллаһ ярдәм итәчәк. Шулай ук намазда сине борчый алырлык эшләр, уйларны, фикерләрне намаздан соңга калдырырга кирәк. Кайсы бер вакытта махсус очрашуларны намаз алдыннан эшлиләр. Һәм очрашты да, сөйләште дә, берәр сделкамы, нәрсәме, сатумы, алумы, кирде намазга. И намазга кергәч, ул, конечно, автоматически, по инерции, ул шушы сделкасы турында уйлаячак. Нәрсә булып бетте микән, так, бу ничек шулай итте микән? Бик акча бирмәдем микән? Күбрәк бирергә кирәк, тегесе монсы дип, аның бөтен уй фикерләр шул хакта булачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, намаз укыр алдыннан игътибарыңны җәлеп итә торган эшләреңне, очрашуларыңны намаздан соңга калдырырга кирәк. Һәм гомумән үзеңнең эчке дөньяң тыныч булырга тиешле. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, намаз укыганда укый торган һәрбер зикрнең, һәрбер сүрәнең, һәрбер аятның мәгънәсен өйрәнергә кирәк. Ярамый алай 10 ел буена Фатиха сүрәсен укып, Фатиханың нәрсә аңлатканлыгын белмәскә. Алай ярамый. 10 ел, 15 ел буена сүрәләрне укып, кыска сүрәләрне, ул сүрәләрнең нәрсә аңлатканлыгын, кайда ингәнлеген, ни өчен ингәнлеген аңламаска, белмәскә, алай ярамый җәмәгать. Әгәр дә аларның мәгънәләрен белсәк, тәфсирләрен өйрәнсәк, үзебезнең күңелебезгә керер иншаллаһ, һәм күңелебездәге шушы тәкъвалыкны да ныгытыр, Аллаһ насыйп итсә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз намазны безгә фарыз кылды. Намазны безгә сыйфатлы рәвештә үтәргә фарыз итте. Һәм шуңа күрә ашмы син, ялангашмы син, тукмы син, киенгәнме син, байлымы син, ярлымы син, ләкин синең иң беренче иттереп синнән нәрсә соралыр? Синең намазың ни хәлдә булды? Нинди рәвештә үтәлде? Нинди сыйфаты иде? Дигән сораулар биреләчәк мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә намазларыбызны бузыклыктан, намазыбызларыбызны төрле әҗерен киметә торган эшләрдән сакласын. Һәм кыямәт көнендә дә, я Раббым Аллаһ, намазларыбыз хакында Аллаһ Тәгалә Раббыбызга җиңел рәвештә җавап бирсәк иде, һәм җәннәт әһелләреннән булсак иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.